Selam. Ишенмисез? Тапшыруда катнашырга әзерме? Әйе. Галия, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләрең? Әйбәт инде. Сен уйнарга әзерме? Әйе. Әйдә башлыйбыз. Кулларыңны шушы тартмага тыгып, нәрсә икәнен белергә кирәк. Ул түгәрәк. Әкрен генә. Бу авлалы шаган. Овалыймы? Һәм каты. Каты. Нәрсәгә ошаган? Кокоска шаган. Әйдә чыгып карыйсыңмы? Ашый торган әйбер микән? Нәрсә дип уйлыйсың? Ашый торган әйбер. Синең бу әйберне ашаганың бармы? Юк. Күргәнең бармы? Нәрсә дип уйлыйсың? Нәрсә бу? Мин беләм бу кокос. Потому что я почувствовал, что меня мында. Эч тишеге бармы? Әйе. Әкрен генә. Тешләмәсен. Җан иясеме бу? Нәрсә? Карарга ярамый, әйдә. Нәрсә дип уйлыйсың? Әйдә әле. Бу авлалы шаган. Авалга шаган. Ашарга ярый. Ашарга ярый. Косточка бар. Коточкасы. Төше дә бармы? Теше. Бу клубника. Җиләк. Каты әйберме Каты йомшак? һәм йомшак. Каты да йомшак даймы? Нәрсә дип уйлыйсың? Мин уйлыйм, что ул клубника. Клубника, җиләк. Нәрсә бу? Помидор. Помидор да уйлыйсыңмы? Яхшылап тотып кара әле. Синең бу әйберне ашаганың бармы? Юк. Юк, әйме? Мин уйлыйм. Мин беләм. Син беләсеңме моны? Әйтеп кара әле. Бу саты перец. Татлы борыч. Афарин. Бу ашый торган әйберме? Белмим шул, нәрсә дип уйлыйсың? Борыч. Білде. Бу ашый түгел. Ашый торган әйбер түгел. Каты әйберме, йомшак әйберме? Йомшак. Йомшак. Нәрсәгә ашаган бу? Ничек уйлыйсың? Платок ашаган. Яулыкка ашаганмы? Башка кия торган яулыккамы? Юк. Продуктта торган. Нәрсә бу? Нәрсәгә ашаган? Сеткага. Сеткага ашаган. Әйе. Нинди сетка? Бал тота торган сеткага? Әйе. Синең җавап яулык. Яхшы, әйдә чыгып кара. Бу мунчала. Тотып кара әле әйбәтләп. Чыгып карыйсыңмы син? Әйе. Нәрсә бу? Нәрсәгә ашаган? Яулыкка. Мунчала бу. Мунчала. Әйдә әле, Әмир. Кулларыңны тык әле. Нәрсә икәнен белик әле. Тукта, тешләмәсен. Әйбәтләп тотып кара әле, нәрсә икән ул? Бу ашый торган әйбер. Ашый торган әйбер. Бу орехи. Шикләвек дип уйлыйсыңмы? Әйе. Нинди шикләвек? Мин уже беләм нәрсә. Нәрсә ул? Орех. Нинди? Название белмим. Мне кажется, бу орех миндаль. Миндаль дип уйлыйсың, әйме? Син шикләвек дип дөрес әйттең, ләкин исеме дөрес түгел. Чыгып карыйсыңмы? Әйдә. Бу название мин белмим. Фисташки. Фисташки. Молодец.